Республика районнарына 20 яңа автолавка бирелде. Алар район үзәкләреннән, шәһәрләрдән еракта урнашкан кече авылларда сәүдәне оештыру максатларында кулланыла. Тәгәрмәчле кибетләр эшчәнлеген хәбәрчебездә күреп кайтты. Эшне тизәтү өчен товарны автолавкага бер юлы 3 кеше ташый. 15 минут эчендә машинаны кирәкле товарлар белән тутыралар. Алдан заказларны кабул итәләр. Шуңа күрә автолавкадагы барлык әйберләр дә сатылып бетә. Барысы да күрше авылларда яшәүчеләргә сатыла. Автолавка төгәл график буенча эшли. Иртәнге сәгать 9 тулганчы машина сату урынына килеп туктый. Сатып алучылар көтеп тора. Аларга якынча 1 сәгать эчендә хезмәт күрсәтелә. Бер көн эчендә тәгәрмәче кибет 4 авылны ярып чыга. Автоприлавкаларда көндәлек кирәк яраклар тиз сатылып бетә. Беренче чиратта кайнар икмәк күмәчне алалар. 3 ромашки и одна такая. Больше ничего? Нет. Все, 108 рублей. Купил хлеб покушать, булочков с чаем. Сатып алучылар кибеттә товар булмаса заявкалар калдыра. Шулай итеп, товарлар ассортименты киңәйтелә. Җирле һәм күрше хуҗалыклардагы продуктлар белән дә сәүдә итәләр. Раньше существовали магазины, то есть Райпотребсоюз магазины стояли, Райповские магазины. Элек район кулланучылар җәмгыяте кибетләре бар иде. Хәзерге вакытта алар ябылды, чөнки үзләрен акламыйлар. Кешеләр зур шәһәрләргә, район үзәкләренә күченеп китә. Кибетләрне карар тоту рентабельле түгел. Димәк, автолавкалар кеше торак пунктларында сәүдә итүнең оптималь варианты. Татарстанда республика программасы буенча 120-дән артык күчмә кибет эшли. Это республиканская программа 30/70, 70%. Әлеге программаның 70% дәүләт, 30% кулланучылар җәмгыяте түли. Без 900 торак пунктка хезмәт күрсәтәбез. Киләчәктә ассортиментны зур кибетләр дәрәҗәсенә җиткерү планлаштырыла. Иң ерак, иң кечкенә авылларда яшәүчеләр дә кирәкле әйберләрне сатып алырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Алексеевский районы.